Театр biraz gına intim urunu, kişinin öz көңіліне gına aşıla tırgan, көңілінен yuana, irkelene tırgan jeri. Kişi bu urunga üzetilep, aşkınıp, atlığıp gelir için, anı teatrның işek tebeyip üzüne tartıp tırıga tiyiş. Миңа Ходай Тәгаләдән театр büyük дигән сәнгатькә хезмәт итәргә насип булган икән. Мондый мөмкинчелектән файдаланмый калу халык, милләт алдында да зур җинаят булыр иде. Şallı Tatar Dövlət Drama Teatrının xalq көңіліне кіріп отырырлық саллы гына ижад эшләре бар. Тамашачылар яратып өлгергән спектакльләре дә шактый гына җыелган. Профессиональ югарылыкта уйнаучы артистлар труппасы тупланган коллектив икәнен дә раслап килә. Затлы репертуарлары булуы белән дә горурлана алалар. 1990 елның 21 декабрендә иҗади эшчәнлеген башлап җибәргән театр хакында тулы канлы, репертуарлы театр дип әйтә алабыз икән. Димәк, бу байлык иң беренче чиратта иҗат коллективының хезмәт җимеше һәм баш режиссерның тырышлыгы нәтиҗәсе. Шундый оста эшкә кеше беләсең син, Гаяз. Көчле кеше син. Утрауда uşaq yağıb жибәрде. Шундый җылы, рәхәт китте. Ә бит ул җәйде, хәтерлисең. Аннары җылы җиргә ятып, күккә карап яттык. Анда йолдызлар атыла. Берсе өстенә икенчесе, берсе өстенә икенчесе атылып кына тора. Матурлыкның нәрсә икәнен мин бик яхшы беләм, Гаяз. Театрда режиссер өчен иң кадерлесе һәм төп бурычы төрле амплуадагы актерлар туплау, аларны һәр яктан ачарга ярдәм итү. Бу мәлдән театр репертуарындагы кайсы гына әсәрне алып карасак та, актерларның уйнау сәләтен үстерүгә корылганлыгын тыйымлап аласың. Театр ачылган көннән беренче приказ белән эшкә урнашкан артистлар, инде бүген үзләре халкыбызның дан шөһрәтен яулаган шәхесләр, зур иҗат йөген бер булып тартып баручы, дустана мөнәсәбәттәге уртак тел табып эшләүче бердәм коллектив. Фаил бик кызыклы режиссер ул, аның белән әлбәттә ияләнмәгән кеше бик эшли дә алмый торгандыр, авырдыр аның белән эшләү, ул үзе дә шулай ди, ул менә хәзер безнең барыбызны да өйрәтеп бетерде үзенең алымына име. Режиссер гына түгел, ул артист та, ул безгә уйнап күрсәтә торган артист. Ул тик тора торган түгел, теге менә булай эшләгез түгел, ул һәрбер нәрсәне җипләп, менә бу турда менә шулай булырга тиеш. Аның куйган спектакльләреннән читкә китеп булмый. Менә ничектер әйтәләр бит, менә спектакль куя, режиссер ул 1-2 айдан таркала ул, аны артист үзенә җайлап бетерә, шулай бит. Менә бар шундый режиссерлар. Ә монда алай эшли алмыйсың. Син ул куйган спектакльдән уже чыга алмыйсың. Төрле артист төрлечә кабул итә аның эш алымын. Миңа мәсәлән аның белән эшләүе җиңел. Миңа бигрәк тә ошый менә спектакль чыгарга берничә көн кала, репетиция периодлары берничә көн. Сез күрсәгез иде аның ничек кызып киткәнен, ничек ул спектакльгә кирип китә, ул беркемне күрми, беркемне ишетми, ул менә шушы спектакль белән генә яши. Миңа менә шул бигрәк тә менә шул соңгы көннәр ошый. Спектакльнең чыгыр алдыннан соңгы көннәре. Анлармысың? Кая инде? Искәннәр, карга ташлап киткән. Энҗе. Сер аның бит ул хәтле зәгыйфь иттереп тә күрсәтәсен килмәй. Аңлыйсыңмы? Серне дә ачу. Бераз пауза кирәк ни. Кашыкта тота алмый. Ир кешенең шул хәтле нигә бит төшүе, мискенлеккә төшүе. Син бит иң яраткан кешенең ул мискенгә төшүен бит апаң алдында сиздерәсең дә килми. Шул вакытта әйтә дә алмыйча калмыйсың, чөнки чарасызлык. Күпме яшәргә була. Әнә шулай. Көнне гармун кычкыртып утыра инде. Уйнауның рәте дә юк. Соңгы вакытта кашыгын тотып ашый башлады инде.
ул шундый мауктыра белә, менә үзенең теге спектакле белән әзер булып килә ул һәрбер спектакльгә. Бер планка куя һәм бөтенебезне шул планкага тарттыра. Беренчесеннән теге син әле бәлкем ачылып та бетмисеңдер, ләкин спектакль азагына ул таләп иткән нәрсәне син уйный башлыйсың. Аның бик алтын сүзләре бар. Импровизация белән, ну, урысча әйткәндә, лучше не доиграть, чем переиграть. Все-таки Фаиль Мирзоевич менә кыл өстендә йөрисез кай вакыт дигәндә, бигрәк тә комедиядә. Менә шул кылдан чыгып китмәскә кирәк. Именно золотая середина булырга тиеш. Но импровизация ул һәрбер артистка хас нәрсә. Менә һәр карап барайм, бармак белән санарлык татар режиссерлары җитмәй. Ул инде безнең бәлки кайбер әйберләр белән туйдырып та бетергәндер дигән сыман. Но кешеләрне таша белә ул, һәр яктан миңа бик күп рольләр бирде ул, бик күп рольләр бирде дип әйтәм, һәм өстерәп бара торган, спектакльләрне сөйләп бара торган, һәм һәр вакыт без аның белән бергәләшеп җиңеп чыкты дип уйлыйм. Менә иң беренче спектакльләрдән хәзер беренчеләрдән түгел, бер 10нчы спектакль булды микән бергә эшләгән Курку спектакле Зөлфәт Хакимның. Аны яшерен батырын түгел, ел сайын һаман әле телевизорда күрсәтәләр. Чынбарлык гомер буе кешенең котын алып тора. Курку һәр нәрсәдә яшәй. Курку булганга күрә тормыш дип баталган Ağazlığa bağlı Korku her kişide var. Ansı dürüstür. Tük ömür boyu korkup kına da yaşayıp yatıp olmayı bitindi bu dünyada. Yalama ayrılabız diyeksin yalama Dağın sınıy bizni yazmışlar Qarğama Berkemneden zilharsin qarğama Bəxet alıp girmir qarğışlar Göresinmi güzgü küpten bir üzlüksüz yanlar yağar Yalama, yalama Eytirsinler bizning üçün günahlarını Kemdir yuva Qarğama, qarğama Sağ bul Bosh rejissyorning ishi әле repetitsiyalar yasab, spektakllar qo'yu, nindi rolga qaysi aktyorni raslao, tuashaq obrazlarni kiyindiru uchun eskizlar o'ylab, ularni tegu uchun materiallar bilan ta'min etu bilangina cheklanmay. Ming turli mashaqqatlar orasida dramaturglar bilan ishlaw, teatr tirasida yosh, talantli dramaturglar to'plab, o'z avtorlarini bo'ldiru, kompozitorlar, fan kam muzika bilgichlari, o't bezalinishi, sahna jihozlarini pyesa ishtaligini tangal ketirib ish eta olirlik rassomlar bilan kengashlashib, tig'iz ilmda ijod etuvda kun qadag'indadir. Piyasının oңышлы якларын мактап, жетишмеген якларын күрсәтеп, аның кайсы җирен көчәйтергә кирәк, кайсы җирен алып атырга кирәк, нинди җирен өстәргә кирәк. Гомумән нәрсә ул драматургия, без шуның турында сәгатьләр буе аның белән бәхәсләшеп утырмасак, әгәр дә ул мине үзенең биеклегенә күтәреп, Мин әле ул биеклеккә күтәрелмәгәндә булганмындыр, бәлки хәзер дә күтәрелмәгәндер әле, ләкин ул мине үз биеклегенә күтәреп, үзе белән бер тигез дәрәҗәдә минем белән аралашып, иҗади кеше буларак, мине менә шушылай драматургия дөньясына алып керде. Хәзер мин аны интектерәм инде.
давай моны куй, давай тегене куй дип. Әйе, менә шушындый тәңгәллектә, фикерләр берлегендә тыгыз элемтә булган чагында гына шын сәхнә әсәренең туына нигез салына торгандыр. Ә бит режиссерның эш алымын аңлап бетермичә, эшләрен ташлап китүчеләр, бәхәсле сөйләшүләр дә, аны сәеррәк, каты бәгырьле, кырыс сүзле диючеләр дә юк түгелдер. Ләкин режиссер, шуңа күрә дә ул режиссер. Һәм бу шөгыльнең асылына төшенә башласаң, аның бик катлаулы һәм җитди икәнен аңлыйсың. Кыскасы, һәр кешенең үз карашы, үз стиле, үз алымы, үз кыйбласы. Ул башта сәер кебек тоела. Нигә миңа өйрәтә ул дигән фикерләр туа, мен бит артист моны мин эшләргә тиеш дигән фикер туа. Нигә ул минем эшкә тыгыла дигән фикерләр туа. Башта аны белмәгән артистка. Әсәрне менә ничектер аңлап, ул аны уже финалын күреп эшли ул. Ул нәрсә буласын белә. Спектакль чыккач, нәрсә буласын бу спектакльнең аңлап эшли, теге азагын уже күреп эшли. Фаил Ибрахимов сәхнәләштергән һәрбер әсәр нигездә дөньяви, гомум кешелек проблемаларны тирән психологизм, символлар белән эш йөртеп, абстракт фикерләр аша кеше күңеленә тәэсир итү ята. Шуңа күрә дә тамашачы үзе дә сизмәстән әсәр эченә кереп китә, артист белән уйлана, ул борчылганда кайгырта, тетрәнеп куя. Хәленә кереп ярдәм итәргә тырыша, шатлыгыннан көлеп җибәреп, күңелен тынычландыра. Әйе, режиссер уйлаганча, ул теләгәнчә, шулай булырга тиеш дип эшләгәнгә. Бүгенге көндә бит халыкны алдалап кына театрга йөртеп булмый. Йөртеп булмый. Әле кайбер кешеләр шушы бер спектакльгә 15 тапкыр киләләр. Берсендә шушы әлегедә инде баягы үзебезнең чала драматург Равил Сабырның бит инде Хаят драма, мелодрамасын чыгардык. Хаят мелодрамасына хәзер карап торам инде театрга Гөлбирәби килә. Минем 5-6 тапкыр күрдем инде шушы спектакльгә, Хаят спектакленә килгәнен. Инде хәзер миндә ниндидер бер кызыксыну туды. Мәйтәм, мин нишләп Гөлбир спектакльгә киләсез сез? Безнең бит башка спектакльләребез дә бар инде. Булымды. Мин бу спектакль инде 11-нче тапкыр карыйм ди. Мәйтәм, нишләп алай? Чөнки сәхнәдә режиссер тарафыннан, автор тарафыннан минем яшьлегем куелган. Менә мин шуны карап туя алмыйм ди. Караган сайын үземнең яшьлегемә кире кайтам инде. Менә шушындый хәлләр дә бар театрда. Театр сам по себе не может просто так развиваться. Я познакомился с Фаилем Ибрагимовым, скромным достаточно человеком, красивым, симпатичным, коммуникабельным, умным, мыслящим. И вот, вы знаете, Фаиль Ибрагим из актеров, которые только начинали, создал такой монолитный коллектив. Театр сейчас в состоянии, я вот сравню, что был 18 лет, и сейчас вот сравню мальчишки, когда-то игравшие простые, маленькие роли, сейчас играют знаковые роли. Әле театр юк иде Чаллыда. Минзәлә театры гөрләп яшәп ятадыр. Фаил белән без шунда таныштык. 89 елда мин иң беренче профессиональ театрга музыканы Фаил аркасында яздым дип әйтәм инде. Фаил чакыруы буенча. Фаил Ибрахимов пьесалар сайлаганда да бик таләпчән. Аның җавабына туры килерлек әсәрләр табу шактый авыр, ләкин таптымы, ул аны кулыннан ычкындырмый. Аңа барыбер, әллә ул пьеса формасында иҗат ителгәнме, әллә инде шәшмә әсәр. Ләкин бер төп таләп, иртән кулына әсәр эләгеп, кичкә сәхнәгә мендерергә ашыкмый. Режиссер буларак ул авторның әсәрен укып чыкканнан соң уйланып йөри аның формасы турында. Хәтта авторда булмаган фикерләр дә әйтергә мөмкин оригинал режиссерлар. Менә Фаил шундыйларның берсе ул спектакльне куяр алдыннан бик күп уйлана һәм рәссамга ул йөкләмә бирә. Bütün тамашаның сүрәтлелеге турында уйлый Фаил. Йөкләмә бирә үзенең фантазиясыннан, үзенең сүрәтле күренешеннән. Ул шуңа килмичә спектакльне куя башламый.
Урамның бірішінде өлем, әйгінші шында тұғай. Соң, тұрмыш шулай давам етмесе, нешік яшар едің бүтенше. Жамбамағызда, бейімәгізде деген сөз білін көрмеппейді. Әйде, үстіңі сал әлі сарапа, қонақ боларсың. Әйшін, әйнәлі шешін. Фаил Ибрахимовның бүтін барлығы, юғары дәрәжәдәге сәнгатьпәрвәр булуы аның тирән тамырлы нәселеннән киләдер. Аларның токымы укымышлы, Риза Фәхретдиннар белән бәйле. Үз чорының укымышлы кешеләре икәннәрен документлар белән дәлилләгәннәр. Әти-әниләре 20нче гасыр халыкка дөньяның нинди ачысын күрсәткән, барысында татыган кешеләр. Мөсәввәрә укымышлы мулла кызы 7 яшеннән ятим үскән. Мирза Мөхәммәд 18 яшында Бөек Ватан сугышында 2 аяксызда калган солдат протезлар киеп яшәсә дә, тормыштан бер тапкыр да зарланмаган. 11 баланы үстереп, аякка бастырганнар, укытканнар, кеше иткәннәр. Гомере буена укытучы, мөгаллимлек эшендә мәктәп директоры булган. Хатыны Зилә ханым хор җитәкчесе, музыка белгече, җырчы, дирижер. Уллары Булат та сәнгать юлында, ул театр рәссамы. Ул бик җитди Булат, evet, ул миннән дә усалрак кеше, эшкә бит таләбе дә зурраган. Гадиләштермә ди. Ул үзе аның принцибы гадиләштерү, evet. Ну, сәнгатьнең югарылыгы безнең сәхнәдә юк бит инде, ни дә юк. Ул образ таба белә, таба белә. Менә шунда монда ахмаклык булырды бу кичкенә генә сәхнәгә декорация әгәр дә басып китсә. Ул менә шундай образ таба белә. Ул таләпчән кеше. Мин аны улым булган өчен түгел, бик менә шу җиттилеге өчен яратам. Һәм шуның өчен авыр әйберләрне, авыр спектакльләрне аның белән эшлим инде. Башка җиргә барганда да, мәсәлән, Баязит спектаклен куйдым мин Әлмәттә. Evet. Бер художник белән башлаган идем. Булат белән тәмамларга туры килде. Алай да була. Kilem Bayezid Aslanullah. Kilem. Ey oğlum. Bayezid Aslanullah. Bu şehirlerini köpten şeklik başına çıkarıp ırgatırga vakit. Gerek mi? İrendiniz bütün işini çıkarıp taşlarına. Sanırım içinde Bayezid Aslanullah biz tügül. Bize ne şu iskini saklamağa göre mene şu şehirde kalgamızdır da indi. Ey, aşılan sen aşılan. Bu şehirlerini şükrü başına çıkarıp ırgatırga. Gerek mi? Gerek mi? Әйе, Фаил Ибрахимовның режиссер буларак иҗади шәхси халаты үзе үк катлаулы бер дөньяны хәтерләтә. Аның киләчәктә дә бу дөньяда ачасы капкалары шактый күп булырга охшый. Чаллы шәһәрен театрлы иткән. 20 ел элек үзенең эше булган, инде гаиләсе урнашкан, йорты булган җиреннән театр ясыйбыз дигән шәһәргә хыял тупларга, хыялын тормышка ашырга килгән. Ул вакытта бина да юк 20 ел элек. Актерлар да юк. Ул вакытта бер кем дә юк театрны белгән. Әмма халык театрлары бар. Теге основасы бар инде. Шул вакытта үзенә шушындый батырчылык алып,
Менә минең замандашлыгын шунда да күрәм. Батырчылык алып, юктан барны ясарга килгән кеше. Бу бит инде хезмәтен бик зур ярткан кеше. Чөнки халыкны халык итеп яшатыр өчен бит үзен инде бөкресен турайтып яшатырлык булганлар өчен театр барыбер кирәк. Ул фикерләшү, теге фикердәш тән башладык бит инде. Ул замандашның фикердәш булырга тиеш, ни булырга тиеш, аваздашы булырга тиеш дип бит. Һәрбер шарның үз проблемасы булачак һәр вакытта да, бер вакытта да җиңел булмаячак. Һәр вакытта да кешенең күңеленә барып җитәргә, аның теге Тукай әйткән бит, ни нигә соң бу дөньяда тәнгә монча җанга юк дигән бит. Җанга монча һәр вакытта да кирәк булачак. Менә бүгенге көндә монча инде театр бит. Рәхәтләнеп килсен, юансын, рәхәтлек кичерсен, аралашсын, юшкыннарын, күңел юшкыннарын җуып җибәрсен, җылап талсын. Җылау тоже шулай ук файдалы әйбер медицинада, врачлар да әйтә. Кеше чисталырга тиеш. Театр бүген бик яхшы формада. Театр бүген төрле темаларга спектакльләр куя. Рус халкы да йөри, перевод белән, балалар да йөри. Һәм инде иң зур тагын аның эше театрда эшләгән кешеләр үзләрен режиссурда сынап карыйлар, драматургиядә сынап карыйлар. Һәм ул шушы әйбергә дә бик ихтирам белән карый. Режиссерлар бит алар инде төрле халык бар арасында. Мин бар, башка юк. Фаил өчен башкалар да бар. Ул башкаларга да үсәргә мөмкинлек бирә. Аларның да хезмәтләрен күрә белеп, аларның да хезмәтләрен мактап, әйдәп бара. Ул бик зур менә теге адәм баласының, шәхеснең шундый матур яклары. Кызыккана инде бу дөнья. Бер кеше дә бит үзен киләчәгендә, нәендә эшлисе эшендә белеп тә бетерми торгандар инде ул баштарак. Дөнья тормыш шулай китереп куя, сине нидер бер дулкынманда, нидер көчмә бер юлга чыгарып куя. Мин фәкыйрегезне инде шушы юлга чыгарып куйган кебек булды. Хәзер мин бу һөнәр белән 35 ел шөгыльләнәм. 70-тән артык спектакль куелган. Шактый санасаң, уйланып карасаң, ул шактый эш икән.